Хәзер Рөстәм Зариповның «Ау» дигән хикәясен тыңлагыз. Аны Ринат Таҗетдин укый. Üçüncü klassны тәмамлагач, әти белән әни татарчага өйрәнсен дип мине авылга, әти белән бер туган Хаҗар апаларга кунакка кайтарып җибәрделәр. Юкка гына кәҗәләнеп маташканмын икән. Авылда бик күңелле булып чыкты. Көннәр буе малайлар белән су кыенам, балык тотам, футбол тибәм. Табигатьтә минем күңелемә бик хуш килде. Саф һава, ике як яры куе таллыкларга чумган инеш кигә генә агып тора, чылтырап аккан чишмәләрдә, сандугачлар да, төрле чәчәкләр арасында куышчылы уйнаган күбәләкләр дә, зәңгәр күкне айкап, ашкынып, атылып учып, кырларны, басуларны җырга кыендырган тургайлар да авылда икән. Авыл үзе дә бик матур. Артышлы тау башыннан карасаң, аны бөтенләй танымый торасың. Нинди урман икән соң бу дисең. Бөтен җирдә алма агачлары, тупыл, шымырт, балан, миләш, канәфер агачлары. Аяк астында яшел чирәм, баш өстендә зәп-зәңгәр күк, анда яңа туган нәни сарык бәрәннәренә охшаган бөдрә ак болытлар йөзеп йөри. Минем көне буена ике кулыма бер эш, уен. Әмма һич җиткереп булмый шул көн дигәннәрен. Сизмичә дә калам. Ул инде үтеп тә киткән була. Кич җиткәч, урамны тутырып, тузаннар туздыра көтү кайта. Кәҗә, сарык тавышлары безнең уеныбызны иң тәмле, иң кызыклы җирендә үзә, дус-майлар артларына карамыйча көтү каршыларга ыргытылалар. Миңа да өйгә кайтырга туры килә. Кайткач, Хаҗар апа аркамнан сия-сия яңа сауган сөт эчерә. Эй, ханың тәмлелекләре! Кибеттәгеләре бер кырыйда турсын. Сизеп торам. Хаҗар апаның авыз кырыйларында ике йыргана хасил була. Мин аңа көлмим икән дип тиз генә карап алам, һәм ул бу юклыкны күрүгә тынычланып шимерүемне дәвам итәм. Эш, Сафа балакай, уңайсызланма, ди Хаҗар апа, кытырышлы кулы белән чәчләреннән сыпырып. Куркып ичмә. Сөт күплә ул. Менә бер заман күктәге ай бик җете ялтырый башлый. Мин өскә ак күлмәк, этеп егарлык итеп үтүкләнгән чалбар, аякка чия төсендәге туфлины киеп, аны щотка белән ялык иттерәм дә, һәм без Әлфинур апай белән икебез болынга кичке уенга чыгып китәбез. Эй, ул баланы да баланы. Егетләр, кызлар, ду киләләр, бийләр, наза, тимер чыбыклы уйныйлар. Иң соңыннан бөтенесе бергә җыелып, әллә нинди матур җырларга тотыналар. Минем яшьтиләр дә монда. Без серләшеп, болынна әйләнеп йөрибез, кушып китәбез. Җырлар башлангач кына, уеннарыбызны ташлап, авызларыбызны ябарга онытып, тынып калабыз. Колакларыбызны салындырып, җыр тыңлыйбыз. Мин әллә нинди тавышлар арасыннан Әлфинур апайның тавышын тауып, айырып тыңлыйм. Беренче көнне бөтен кызларны карап чыктым. Юк. Иң матуры минем Әлфинур апам иде. Апамның дулкынлы кара чәчләрен үреп салган ике калын тылымы, юкалсыл иреннәре, бурын кыйларына әзгенә сипкел кунган якты йөзе, нур бөркеп карап торган күзләре
мине әллә нишләтәләр иде. Өйгә кайтышлый безгә баянда уйный торган Хады ябый иярә. Капкага килеп төртелгәч, апай кирип китмәкче була. Тик Хады ябый аны кулыннан ләктереп ала да, җибәрми интектерә. Бар, энем, мине иш алдында көтеп тор, әни сизә күрмәсен дип пышылды апам колагыма. Апаңа әйтәсе сүзем генә бар. Хәзер керер Сафа дус ди Хады ябый, аңа каршы дустара тавыш белән. Мин аңа кашасыннан гына карап алам да, кирип китәм. Нинди бетмәгән сүзләр инде ул көн сайын дип уйлыйм ачу белән. Аннары өй алды баскычына утырып апайны көтәм. Менә бераздан апам да керә, минем кырыма утыра, тын гына, сөйләшми генә йолдызларны күзәтәбез. Апам мине кочаклап ала, миңа рәхәт тә, әллә нишләп уңайсыз да. Ура! Бүген апай белән икебез генә урманга җиләккә барабыз. Юл буе мин апама Казанда булган кызыклы яңа кинолар турында сакылдап барам. Без атлап барган тузанлы юлның ике ягында иксез-чиксез офыкларга барып тоташкан арыш басулары, ә каршыда зәңгәрләнеп торган урман. Сөйли торгач, мин ахырсы кызып киткәнмен, нәрсәгәдер абынып, йыгыла язып калдым. Ярый әле тотып калдылар. Һәм мине тотып калган кеше Хады ябый иде. Минем билгеле кәефем кырылды. Апай да дәшми, Хады ябый да, мин дә. Шулай урманга килеп кердек. Аннары бардык да бер бик матур аланлыкка килеп чыктык. Мин шаклар каттым. Мондагы җиләк, күз ачып йомганчы җыярсың бер чиләк. Сузылып ятып, җиләк чүпләргә керештем. Ә үзем бер күз кырыем белән апайны күзәтәм. Ачу китереп Хады ябый һаман апай кырыенда йөри. Күреп торам, я бармагы бәрелеп китә апайга, я җиңүче. Менә ул апамны кочаклап алыр да, апам бик рәнҗер кебек була башлады. Нишләргә соң инде? Ярый әле Казанда чакта дус малай күрсәткән фокус исемә килеп төште. Кулымны чирәмгә куеп, кепкам белән капладым да, Хады ябый, бер әйбер тоттым. Кара әле нәрсә икән ул дип кычкырдым. Тынымны кысып кына торам, Хады ябый йөгереп килеп җитте. Кепка астында күкеш ясаган кулымны кырмыскалар тишли башладылар. Мин тишли дип кычкырып җибәргәнемне сизми дә калдым. Кайда? дип сорады Хады ябый кабаланып. Кепка астында. Ул арада апам да килеп җиткән. Кая әле, нәрсә ул? диде куркынып. Мин бармакларымны үзгәртергә өлгермәдем. Хады ябый сак кына кепканы күтәрде. Башта ул гаҗәпләнде, аптырады. Аннары югалып калды. Шаккатып бер апама, бер миңа карый, ә мин маңгай астынан гына сүзеп аңа карап торам. Аннары Хады ябый шаркылдап көләргә тотынды. Аңа апам да кушылды. Ниһаять, мин дә көлми түзә алмадым. Җиләк җыябыз. Хады ябый да, апай да, мин дә. Җыям дигәч тә инде икесен кабам, берсен банкага салам инде шунда. Кая карама кайын җиләге, тигендә дә кып-кызыл, монда да, анда да. Җиләк артыннан бара-бара мин апайларны бөтенләй хәтеремнән чыгарганмын. Вакытта хәйран үткән бугай. Бераздан каяндыр «Ау!» дип кычкырган Хады ябыйның тавышын ишеттем. «Ау! Сафа! Сафа!» Моны Сапайныкы иде. «Ау! Апай! Мин монда!» дип җавап күндергән. Безнең тавышлар шундый яңгырыйлар. Бер кычкырган сүз икешәр, өчәр тапкыр кабатланып, яңгырап килә иде. «Ау!» дип кычкыра Хады ябый. Аның көчле тавышы агачларга бәрелә сугыла вакланып, әллә ничегә әйләнеп килә төсле. «Ау!»
Апамның йомшак тавышы агачларга бәрелмичә генә әйләнеп уза-уза дулкынлана килә сыман. Ау! Ау! Монысы минеке. Башта һаман агач сүләренә, табан эчкә менә, аннан апаларга җитәрәк кыйгачлап төшәргә тиеш шикелле. Ау! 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 Шулай кычкырыша, теге матур аланлыкка җыелды. Әллә кояш байганга микән? Апамның битләре алсу, ә күзләре шундый нурлы. Ике бит уртасында ике кояш балкыган йөзе дә, күзләре дә, борыны, колаклары да елмаялар төсле. Хады абзыйның да йөзе көләч иде. Кайткан чакта алар икесе арттан, ә мин бер 5 адым ара калдырып, алдан кайтам. Күгәрченнәр күк гөрлиләр. Шул вакытны мин үземне бик кечкенә һәм япа-ялгыз итеп тойдым. Бик моңсу иде миңа. Әллә нишләп елыйсым да килә иде. Миңа авылга яңадан 6 ел узгач кына кайтырга туры килде. Хаҗар апа картайган икән инде, күзләре елап, шешенеп беткән. И бала, исәрләнмәсә генә ярар иде инде дип үкседе Хаҗар апа. Ара-тирә әниләрне сораштырган була, аннар яңадан үкси башлый. Нинди матур йортлар җиткереп чыктылар. Икесенә болын хәтле үй. Шуны бала чагы белән тутырып, рәхәтләнеп яшисе иде бит кана. Ходаем. Хады абыйның үлемен ишеткән идем инде мин. Кайтуымда апамны бераз юата алмаммы дигәннән иде. Әлфинур апай кайдасың? Хаҗар апа. Үзенде. Хаҗар апа яңадан сулкылдап елый башлады. Әни бар кайт, үземне генә калдырды. Я Рабби, акылың гына җуймаса ярар инде балакаем. Хаҗар апа үксеп калды. Мин әкрен генә чыгып киттем. Әлфинур апай стәл шитендә бер үзе утыра иде. Мин килеп кергәч, сискәнеп китеп борылып карады. Я Аллах! Күзләре генә утырып калган. Бер-беребезгә карашып тик торабыз. Сафа! Дип пышылдады ниһаят апам карлыккан хәлсез тавышы белән. Аннары стәл шитенә ябышып, этенеп урындыгыннан авыр гына күтәрелде һәм ышанычсыз адымнар белән миңа таба атлады. Аның күзләре суы кипкән шишмәләргә охшап калган иде. Элеккеге алсы йөзе агарып, хәтта бераз зәңгәрләнеп тартылып каткан иде. Менә ул адымын ялгыштырды, чалыш басты һәм морҗага килеп бәрелде. Аннары аңардан иңе белән этелеп китеп янә кузгалды һәм кием шкафы янына килеп урындыкка тертелде. Апам ничектер бик сәер, сукыр кеше сыман сул кулын алга сузып атлый иде. Мин урынымнан кымшана алмадым. Менә була шулай. Өстеңә жыгырып машина килә. Ә син ни уңга, ни сулга кузгалып китә алмыйсың. Каккан казык кебек бер урында катып тик торасың. Апам
Yüzü белән күкрәгемә капланды. Апа, тынычлан. Апа җаным, үзеңне бетермә. Ни хәл итмәк кирәк? Үзем яткан булам, бугазыма йодрык кадәрле төен менеп кунаклады. Ләкин акылым миңа ир кеше булырга куша иде. Бу халәттән ничек котылырга, үз-үземне кулга алырга, апама ни дә булса әйтергә, аны сөйләштерергә, нәрсә беләндер мавыктырып, авыр хәсрәтен беразга гына булса да оныттырып торырга кирәк иде. Һәм мин булдыра алганча тыныч тавыш белән үтенгәндә итеп, әле генә килеп җиттем, апай. Юл бик арытты. Әйдә самовар куеп, чәй эчик әле дидем. Ничек кирәк алай, самоварны гөрләтеп җибәрдек. Аннары апайдан чәй, шикәр, икмәк таптырдым. Әмма өйдә нәрсәдер җитми иде. Икебезне дә изә торган ниндидер әйбер бар шикелле иде. Ниһаять, аның нәрсә икәне башыма менеп җитте. Караңгылык икән. Тиз генә утын кабызып җибәрдем. Стәл өстендә гаилә альбомы ята иде. Апам кырына утырып альбомны кулыма алдым. Беренче биттә үги икесенең бергә төшкән рәсемнәре. Икесе дә пар килгәннәр, шибәрләр, елмаялар. Апам абайлап алганчы мин тиз генә икенче битне ачтым. Бу абый кем? Бу бабай. Менә бу матур кыз дия, һич кирәкмәгән әллә кемнәр турында сораштырып утырдым. Самавыр кайнап чыккач, кара каршы утырып, чәй эчтек. Юк, апам һаман матур икән әле. Әнә, бераз елмайган сыманда булып алгалады. Аннары мин кичкенә вакытымда ничек аны Хадый абыйдан көнләшкәнемне, аңа гашыйк булып йөрүләремне сөйләдем. Урманда күрсәткән фокусны исемә төшердем. Сөйләгән вакытта апай я сулкылдап куя, я яши кипкән дәү күзләре белән елмайгандай итеп миңа карый. Зак утырдык. Ярый, апай. Кайтырга да вакыттыр инде, дидем мин тәрәзәгә карап. Тышта караңгы иде инде. Вакыттасың, Хаҗар апа да борчылып көтә торгандыр. Энем, китмә. Кал, диде апам күзләрен тутырып. Хәзер мин сиңа урын салам. Үзем, апа. Юк. Утны сүндергәч, зак кына сөйләшеп яттык. Менә бер заман апамның сулышы тигезләнде. Аллага шөкер. Йокыга китте бугай. Җилкәдән тау төшкәндәй булды. Һәм мин җиңеләеп, тыныч күңел белән йокы диңгезенә юл тоттым. Ишек шакылдап ябылуга сискәнеп торып утырдым. Апам караватына карасам буш. Йөрәгем жу итеп китте. Тиз генә чалбарны кидем дә тышка атладым. Апам коймага тотынып бакчага карап тора иде. Мин акрын гына аның янына килеп бастым. Иштәсеңме, Сафа? Дип пышылдады ул миңа карамыйча гына. Мин як-ягыма караңгыладым һәм куркынып апама текәлдем. Тирә-юньдә тып-тын иде. Алма коела. Шуннан да бакчада ара-тирә тып иткән тавыш ишетелеп куя иде. Минем эчкә җылы кереп китте. Әллә апам Хадый абыйның тавышы ишетелде микән дип котым алынган иде. Иләнешкән елны утырткан идек, диде Әлфинур апам һаман да хәлсез тавышы белән. Быел менә беренче алмалар.
Апамны шуннан соң бик озак күрә алмадым. Армиядан кайткан елны да барып чыгып булмады авылга. Аның инде бу вакыт эчендә инде кияүгә чыкканын, балалары булганын ишеткән идем. Күрәсе килә иде апамны. Әллә нишләп бик күрәсем килә иде. Һәм менә бу ел чираттагы ялаемның соңгы атнасын ихлас шуның өчен генә багышлап авылга кайтып төштем. Шул ук иде бугай. Әмма такта белән төренеп зәңгәргә буялган икән. Бакчада бик зурайган, зур гына абзар, малые, таза гына мунча. Апамның хәзерге ире Нариман исемле бер мишәр иде. Авыллар буйлап югары көчәнешле линия узырып йөргәндә, апама өйләнгән дә төпләнеп калган. Хәзер колхозда механик булып эшли. Бик күңелле кеше, гел алтын тешләрен ялтыратып елмаерга гына тора. Иде бер көтү бала чага. Абзар тулы мал-туар, күләт тулы икмәк, мул яшиләр. Мондый хуҗалыкны алып барга ай. Апама җиңел түгелдер. Әнә ул ашыкмыйча гына табын әзерли, йөргәндә бераз гына алпан тилпәндә килгән сыман. Минем сөекле Әлфинур апам гадәти таза тормышлы крестьян гаиләсенең чын хуҗабикәсенә әверелгән иде. Әмма һаман кайтышыдыр матур иде әле. Елмаюмы шунда. Табыннан кузгалгач, ишек алдына тәмәке тартырга чыктым. Башыма тукта бер бакчаларын әйләнеп чыгыйм әле. Бик матур күренә дигән уй килде. Рәшәткә эшләрендә сикергәләнеп ниндидер бер кошчык мин килә башлагач, пыр итеп кузгалып кояш башы ягына таба очып китте һәм ноктага әйләнеп юкка чыкты. Бакча чыннан да гаҗәп иде. Нариман җизни уңган кеше булырга тиеш. Монда гел урмандагы сымак иде. Кая карама алмагачлар, баланнар, миләшләр, шымыртлар. Бакча уртасыннан ине дә урам ягындагы коймаларында күреп булмый, тик ишек алдын гына бераз шамаларга була иде. Кинәт кайчандыр урманны яңратып, ау дип кычкырып йөрүләре исемә төште. Әнә апам башмактан аны сыртыннан сия-сия абзарга ябырга азаплана. Ау! Апа! Башмактана апаннан ышкынып, ишек алды буйлап шабарга тотынды. Мин яңадан ау дип кычкырдым. Кайтабаз урына Әлфинур апамның арыган, шелтәле тавышы яңгырады. Шоярмәле, Сафа. Хайванны куркытасың бит.